Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлнас Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта. Мөфти балаларны көрәш серләренә өйрәтте. Камил хәзрәт Сәмигуллин Буа районында булды. Гадәти булмаган спектакль Кореев театры урамда Тукайның мәхәббәте Зәйтүнә Мәүлүдовага багышланган тамаша күрсәтте. Яшь талантларны ачыкладылар һәвәскәр композиторлар һәм башкаручыларның Яшь йөрәкләр фестивале йомгаклары. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү станциясе хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Табибларны һәм шәфкать туташларын Татар дәүләт филармониясендә хөрмәтләделәр. Алдынгы хезмәткәрләргә медальләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Казанның ашыгыч медицина ярдәм станциясендә 1600-дән артык кеше эшли. Татарстанда 240 ашыгыч ярдәм бригадасы ярдәмгә чыга. Сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков пандемия чорында башкарган эшләре өчен медицина хезмәткәрләренә рәхмәт белдерде. Табибларның ковид йогышы таралу белән бәйле авыр шартларда да үзләренә йөкләнгән бурычларны зур җаваплылык белән башкарып чыгуларын билгеләп үтте. Бүген Рамазан айының 17-нче көне Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Буа районына сәфәр кылды. Буа мәдрәсәсенең яңа спорт залы белән танышты. Район җитәкчелеге оештырган ифтар мәҗлесендә катнашты. Җәлил хәзрәт әйтә алмагач, ул җыеп сүтү кереш. Камил хәзрәт Сәмигуллинның эш сәфәре Буа мәдрәсәсендә башланды. Биредә ул яңа спорт залы белән танышты һәм шәкертләргә мастер-класс үткәрде. Укучылар мондый дәресне югары бәяләде. Борьба – это очень сложный спорт. Көрәш ул катлаулы спорт төре, көндәшләрдә көчле. Бүген безгә төрле күнекмәләр күрсәтелделәр, ярыш миңа ошады. Мне очень нравится ходить на вольную борьбу. Миңа ирекле көрәшкә йөрү ошый. Бүгенге ярышларда көндәшләрем көчле булса да, мин аларны җиңдем. Я занимаюсь вольной борьбой. Мин ирекле көрәш белән шөгыльләнәм. Миңа ошый. Көндәшләрнең төрлесе булды. Я занимаюсь вольной борьбой 3 месяца. Мин ирекле көрәш белән 3 ай шөгыльләнәм. Көннән-көн осталыгымны арттырам. Әлхәмдүлиллаһи вахда, вассалату вассаламу аля ман ла набия ба'да. Татарстан мөфтиенең эш сәфәре ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Аны район җитәкчелеге тарафыннан оештыру инде күркәм традициягә әйләнде. Ифтар ашы табынына имамнар, ураза тотучы мөселманнар чакырыла иде. Камил хәзрәт аларга Рамазан айы фазиләтләре турында вәгазь укыды. Кем Рамазан аенда ураза тотса, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Иншаллах, Гаит көнендә безгә барыбызга да чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп булсын. Очрашу күп санлы сорауларга җаваплар бирү белән дәвам итте. Һәм ул ифтар ашы әзерләнгән табын артында күмәк рәвештә дога кылу белән тәмамланды. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңа Чишмә районының Акбүре авылы мәдәният йортында бер юлы 2 китапны тәкъдим иттеләр. Мөршидә Җиһан да уртаклашып кайтты. Акбүре авылына сәфәребезнең уңышлы буласын сибәләп каршы алган яңгыр хәл итте. Мөһим эшләргә ниятләп торганда явым төшемне халкыбыз гел яхшыга юрый. Авыл аның тарихы, кешеләре белән танышу, туган якны өйрәнү музееннан башланды. 1940 елда авыл Яңа Чишмә районына керә. Шатнатып сөйли белгән укучы балалар булгач, димәк, авылда мәктәп бар. Ә мәктәп авылның гомерен озынайтучы белем йорты. Шушы балалар бабаларының сугышчан һәм хезмәт батырлыгын, авылның һәм шушы төбәкнең күренекле шәхесләрен белеп үсә икән, буыннар чылбыры дәвам итә.
Туган якны өйрәнү музейында аеруча кадерле истәлекләрнең берсе 1962 елда Заһидә Юнысовага Герой ана исеме бирү таныклыгы. Леонид Брежнев тарафыннан имзаланган дәүләт бүләге аңа 11 малай тәрбияләп үстергән өчен бирелә. 11 малайның берсе Җәүдәт Юнысов, ияләр ни дияр китабын язучы. Минем китапта тирәнрәк проблема нигә кеше китә авылдан. Мин аның нин беләм сәбәбен. Авылда эш булманга, юл булманга тегез, ләкин хәзер бит авыл эшле авылларда да бар. Юллы, газлы, электрлы, сулы авылларда бар. Ләкин минем иманым күңел. Авылда кеше аның хәле күп кирәкми. Авылны яратып, шунда эшли белгән. Шунда үзенең иң күп файдасын китерә ала торган кешеләргә яшәргә тиеш. Аның калганы шәһәргә китсен. Шәһәр барсында сыйдыра. Бу әлбәттә Җәүдәт Юнысовның яшәү, тормыш тәҗрибәсе белән туган үз фикере. Тәҗрибә вазы ул Мөхәммәд Мәгдиев әйтмешли, ачы була. Кемдер ияләр ни дияр китабындагы фикерләр белән килешеп бетмәскә дә мөмкин. Әле аның тагын бер үзенчәлеге бар. 1996 елда беренче китабымны чыгардым, бер мишәр, ике мишәр дигән. Анда минем туры сөйләм генә мишәр телендә сөйләшәләр, Бала китап үзе әдәби татар телендә. Аннан соң китапларым күп булды инде анда. Безнеңчә бит инде бу дигән мәсәлән бер китап анда да шулай җитди әйберләр һәм юмористик әйберләр дә бар. Анда да шундый мишәр диалектының кайбер нечкәлекләрен яздым. Менә бу китабым инде минем гел эш нидә телдә язып чыкты. Әдәби татар телендә, рус телендә һәм мишәр шивәсендә. Китапның бизәлешендә дә исеме кебек үк мәгънәви тирәнлек чагыла. Әйтерсең лә әлеге бауны тартып шишүгә, яңа заман тиенләгән сорауларга җавап табыла. Шигъри җанлы дустыбыз Җәүдәт абый һәм хөрмәтле апаларыбыз белән очрашуга җыелдык. Яңа китапларны тәкъдим итү чарасы Акбүре авылының мәдәният йортында үтте. Китаплары басылып чыгу уңаеннан авторларны район җитәкчелеге вәкилләре, сәнгать әһелләре, журналистлар котлады. Мәхәббәткә күктә, җирдә тузан кунмаган. Шагыйрә Таңчулпан да ияләр ни дияр китабын татар әдәбиятында яңалык итеп кабул иткән. Әлеге китапның менә мишәр диалектында язылуын мин чын күңелдән хупладым. Чөнки аны барыбер ул безнең канга сеңгән. Тел бит ул әнинең бишек тибрәтүеннән, әбинең әкият сөйләвеннән. Шул авылдан, шул чишмәләр теле бит ул. Безнең якның теле шулай бит инде. Шуңа күрә яшәсен әзиләр теле. Татар теле зур булсын, бөек булсын. Чөнки ул бөек халыкның теле. Анда бер сүздә, бер генә диалектта артык булырга тиеш түгел. Без бөтенебез бер. Үткән гомерләрне барлап дип аталган икенче китап авторлары Акбүре авыл апалары Минҗихан Хәерова белән Хәтимә Хыслунлина. Шундый китап дәрәҗәсенә җиткергән кешеләргә миннән бик зур рәхмәт. Безнең хөрмәтләп монда килгәннәрегезгә барыгызга да алланың рәхмәте яусын. Безнең шул кичкенә генә китабыбызны зурлап, чаралап үткәрделәр. Язганнарыбызны тапшырдык та, кулыбызга китап итеп бастырып та бирделәр дип шатлыкларын уртаклашты шигырь язучы апалар. Бастырып китереп бирүче авыл җирлеге башлыгы Җәүдәт Җәләлетдинов. Барыбыз да каләм тибрәтә. Ниндидер менә килә дә бер 4 еллык шигырь язучы бар инде. Һәрберебез язган аны. Без менә шуларны авылдан эзләп табып, Тукай туган көнендә менә шу мәдәният йортында аларны чыгыш ясатабыз. Алар алалар инде, ләкин чыгыш ясыйлар үзләре. Мәдәни чараны гармон моңнары җырлары белән тагын да бәйрәмчәләтеп җибәргән Алмаз Хәмзин Җәүдәт Юнысовның туган авылы Селчә башка багышлап җыр язган. Аны икенче бәйрәмгә кайткач җырлыйм дип вәгъдә бирде. Әнә шулай, бер сулышта үтте дә китте очрашу. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен Яңа Шишмә районыннан. Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышуны дәвам итә. Казаннан 13 яшьлек Эрик Гыйсматуллов та безнең ярдәмгә мохтаҗ.
13 яшьлек Эрикның 2 томлык медицина картасы бар инде. Анализ нәтиҗәләре, хастаханәләрдән белешмәләр, туганнан бирле малай дәвалана, сирәк очрый торган генетик аурудан интегә ул. Заболевание муковисцидоз – это, значит, в просвете бронхов. Бронхлар белән ишәкләр арасында куе лайла җыела, бизләр эшчәнлеге бозылган. Малай ингаляцион антибиотиклар куллана. Алар хәлен җиңеләйтә, хроник сулыш җитмәүдән интегә. Ашказан тиешенчә эшләсен өчен төрле ферментлар да ала. Ул көн сайын терапия ярдәменә мохтаҗ. Балага гомере буена терапия курслары узарга кирәк. Бу турыда әнисе малай тугач ук белгән. Мы сдали кровь на скрининг и узнали наш диагноз. Без канны тикшергәч, шушы диагнозны белдек. Үпкәләрен дәваларбыз дип уйладык. Ауру белән озак көрәшергә туры киләчәк. Ингаляция һәм антибиотиклар малайның хәлен җиңеләйтергә булыша. Әлегә дәвалау курслары ел буена даими дәвам итә. Баланың дарусыз торган көне юк. Режим соблюдать довольно-таки тяжело, потому что встаешь рано, тебе нужно сначала сделать ингаляции, кинезии, потом кушать, потом делать надо уроки, потом опять делать ингаляцию, кинезию. Хәзер ул 7нче сыйныфта укый. Дөрес, мәктәп расписаниесе графикка ингаляция кертергә мөмкинлек бирми. Ә малай өйдәге укуга күчәргә теләми. Укырга, рәсем ясарга, малайлар белән бергәләп футбол уйнарга ярата. Тик кайчакта тыны кысылудан интегә. Он быстро просто устает, у него бывает часто одышка, долго бегать он не может, хотя он хочет, он любит играть в футбол. Это обычный ребенок, который... Тыны кысылып арый, аның да башка балалар кебек яшисе, укыйсы, туйганчы уйныйсы килә. Дәвалау өчен кирәкле препаратлар ташламалы исемлеккә керми, ә даруларны ел әйләнәсенә кулланырга кирәк. Гаилә еллык терапия суммасын түли алмый, 894 мең сум кирәк. Эрик әнисенә ярдәм итә, аш-су устасы булырга хыяллана. 12 майда аңа 14 яшь тула. Гитара аласы килә, ә әнисе сәламәт булуын теләй. Хөрмәтле телевизор караучылар, гаиләгә без бергәләп булыша алабыз. Моның өчен 55-42 номерына дети сүзен язып SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Росфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Полина Лисина, Татарстан яңалыклары. Казан укучылары финанс белемнәре буенча Бөтен Россия олимпиадасында катнашты. Ул Казанның 5нче лицейында узды. Олимпиада кече һәм урта эшмәкәрлек, шәхси эшмәкәрлек инициативасына ярдәм ил күләм проекты нигезендә үтте. Олимпиаданың беренче этабында 30 укучы катнашты. Есть! Олимпиада запущена! Старт демәсенә баскач, Олимпиада башланып китте. 6нчы сыйныф укучысы Самат Деминов бик дулкынланган. Финанс белемнәре акча эшләүнең һәм биржада сәүдә итүнең заманча алымнарын үзләштерергә булышады. Мәктәп укучысы киләчәккә планнарын да билгеләгән инде. Для начала я заработаю денег на бирже и потом уже с денег, которые я Башта биржада акча тупларга җыенам. Аннан шул акчалардан нинди дә булса бизнес башлап җибәрергә исәп бар. Әлегә төгәл әйтә алмыйм. Ул бизнес табышлы булырга тиеш. Пока что я не думаю, что хочу стать бизнесменом. Олимпиада 2015 елдан бирле үткәрелә. Барлыгы 6 төрле бирем. Барысы да логик фикерләүгә, стандарт булмаган алымнарны табуга юнәлдерелгән. Максат укучыларга финанс чыганаклары белән сакчыл һәм нәтиҗәле идарә итү принципларын җиткерү. Хәзерге заман өчен бу бик мөһим. Әлеге юнәлешне үстерергә кирәк. Предпринимательская жилка у молодого человека, она даст возможность в дальнейшем в жизни себя найти. Яшь кешенең эшмәкәрлек тәҗрибәсе киләчәктә тормышта үз урынын табырга булыша. Эшмәкәрлек, хуҗалык эшчәнлегенең нигезе республика мәктәпләрендә укучылар ала торган белемнәрдән башлана. Олимпиада Россиянең 12 төбәгендә старт алды. Татарстан укучыларының белемнәрен федераль дәрәҗәдә дә бәяләделәр. Республика вәкилләре Россия Үзәк банкы җитәкчесе Эльвира Нәбиуллинага үз сорауларын бирә алган төбәкләр бишегенә керде. Существует индекс Оливье. А какие еще используют блюда для того, чтобы посмотреть, как меняются цены? Олимпиадада онлайн форматта 17 майга кадәр катнашырга мөмкин. Нәтиҗәләр көнендә үк билгеле була. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Кореев исемендәге яшь тамашачы театры Габдулла Тукайның тууына 135 ел уңайыннан гадәти булмаган тамаша күрсәтте. Шагыйрь йөргән урамнарның берсендә аның бердән-бер мәхәббәте Зәйтүнә Мәүлидовага багышланган кызык гыйшык шигырен күрсәтте. Тулырак хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов репортажында.
Спектакль гадәти түгел иде. Безне Тукай яшәгән шигырьгә якынайта. Тарихи фактларны режиссер ни дәрәҗәдә тәңгәл китерә алган, әлеге сорауны бу спектакльне сәхнәгә куйчы режиссерга бирергә булдык. Җырлыйбыз да, Тукайның шигырьләрен укыйбыз, һәм дә инде үзебез күргәнчә Аркадий бакчасында Тукай белән Зәйтүнә сәхнәсендә ничек күргәнебезне күрсәттек. Шигырьнең илаһи мәхәббәтеннән соң бер гасырдан артык вакыт үткән. Әмма адам баласы өчен иң изге, иң сөекле хис бүгенге яшьләр өчен дә ят түгел. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Республикабызның төрле авыл шәһәрләрендә иҗат белән шөгыльләнүче һәвәскәр авторлар бик күп. Шундый талантлы авторларны халыкка, популяр җырчыларга таныту максатыннан 3нче яшь йөрәкләр бәйгесе булды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов язмасында. Бәйгедә барлык Идел буе регионыннан үз җырлары белән талантлы җыр башкаручылар һәм авторлар катнашты. Гариза җибәрүчеләр арасында Россиянең кайбер төбәкләреннән, хәтта чит илләрдән дә вәкилләр үзләренең иҗат җимешләре белән тамашачыларны шатландырдылар. Бәйгедән куркырга кирәкми, чөнки без профессионаллардан һәм танылган авторлардан гаризалар кабул итмибез. Максатыбыз җырга уңай яки тискәре бәя бирү түгел, талантлы кешене интернет, радио, телевидение аша халыкка күрсәтү, диде Җәүдәт Гыйлманов сүз башында. Безнең география бу җылны бик әйбәт, бик яхшы. Ан турында без горурланабыз, безне ишетәләр, безне күрәләр. Без инде чакырабыз хәвәскәр авторларны. Хәвәскәр дип әйтәсем килә, теге кем иде менә ул эшли кайдатыр. Ну, я кайта да аңар бер моңлана башлый, җырлар яза башлый, менә шундый кешеләрне. Күбесе алар 95% анда менә шундыйлар. Аларның җырларын бүгенге көндә кайсы берсеннән бер җырында җырланмыйлар. Теге артистлар дип әйтәсе килә. Но аларның җырлары бар, бик матур җырлары бар. Менә без аларны чакырып, шул җырларны күрсәтәсебез килә. Алар монда килделәр, менә шул җырларын күрсәтәләр. Бездә монда менә шундый кешеләргә булышасыбыз килә. Күбесе бер нот да белми. Күбесе алар менә Алла биргән сәләт белән языла торган җырлар аларның. Аларның җырлары зур сәхнәгә менсен дип тырышабыз. Мондый фестивальне һәр вакыт оештырырга кирәк. Һәр вакыт менә шундый авторларны табырга кирәк дип мин саныйм. Аларга булышырга кирәк. Сәләтле җыр авторларын табу, аларны үзара очраштыру максатыннан Яшь йөрәкләр проекты быел 3нче тапкыр уздырылды. Яшь йөрәкләр конкурс түгел, ә фестиваль. Лауреатларга тавыш яздыру студиясеннән сертификатлар бирелә. Әлеге авторларның җырларыннан торган аудио җыентык та эшләнергә мөмкин. Шулай иткәндә генә әлеге җыр язучыларының иҗат җимешләре тыңлаучысын да табар дигән өмет бар. Народ потихоньку, значит, расшевелился, очень хочет поделиться своим творчеством. Әйтергә кирәк, талантлар әкренләп үзләренең иҗат җимешләрен тартмалардан тартып чыгара башладылар. Халыкка күрсәтәселәре килә, курыкмыйлар, оялмыйлар. Ә бит араларында талантлы гына язылган җырлар бар. Әгәр искә төшерсәк, яшь вакытта һәрберебез шигырьләр, көйләр яза идек. Аларны сакладык. Менә бүген инде тыңлаучыларга ишеттерер вакыт җитте. Араларында бик шәп материаллар бар. Яшь йөрәкләр бәйгесе проекты энтузиастлар эше. Фестивальнең төп максаты яңа талантлар табу, катнашучыларны рухи азык белән байыту һәм бетмәс тәкәнмәс тәҗрибә туплау. Катнашучыларның профессиялары да төрле, иҗат юллары да. Яшь йөрәкләр бәйгесенең тагын бер мөһим максаты катнашучыларга иҗатка дәрт бирү, өндәү, киләчәктә дә иҗат итәргә рухландыру, канатландыру. Фәннур Хәсәнов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.
Гражданнар иртәгә 30 апрельдә 2020 елгы керемнәре турындагы декларацияны тутырып, салым органнарына тапшырып бетерергә тиеш. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфиры шулай ук җиргә башка төр күчемсез милеккә салымнарны түләүдәге яңа кануннарга багышланды. 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин барысын да тәфсилләп аңлатты. Радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга да җаваплар бирде. Бездә салымнар буенча телевизор караучыларның кайбер сорауларына ачыклык кертүен сорадык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Кайбер категория кешеләрне, бигрәк тә пенсионерларны салым бурычларына сылтап, социаль түләүләрнең вакытында бирелмәү борчый. 2021 елның 1 январыннан Татарстан Республикасы норматив актларына үзгәрешләр кертү сәбәпле социаль яклау оешмалары субсидияләр түләгән вакытта төп шарт булып тора әлеге субсидия алучы физик затларның салым өлкәсендә бурычлары булмавы. Алар социаль яклау оешмалары бездән салым органнарына электрон рәвештә алалар хәбәр. Кемнең нинди бурычы бар турында бурычы булган очракта субсидия бирү вакытлыча туктатылып торыла. Һәм инде салым түләүче үзенең бурычын барлап түләгәннән соң әлеге субсидия түләүләр яңадан кире кайтарыла. Монда салым түләүче инде үзенең бурычын карап торырга тиеш. Бурычы булган очракта тиз арада гына әлеге түләү квитанцияларын алып түләргә һәм инде социаль яклау оешмалары яңадан безгә менә бу хәбәр җибәреп алганнан соң, аларның бурычлары биткәннән соң аларга әлеге субсидияләрне кире кайтарачаклар шул вакытта үткән айлар эчендә. Бурычларны карап түләү өчен иң җайлысы булып физик затларның шәхси кабинеты дип аталган электрон сервис хезмәте бар. Әлеге сервис хезмәт аша күрергә була үзеңнең бүгенге көндә нинди бурычың бар икәнен, булган очракта онлайн рәвешендә генә түләү мөмкинлеге каралган, бик җайлы, уңайлы. Түләгәннән соң бары тик көтәсе генә кала. Менә алдагы айлар өчен һәм агымдагы ай өчен субсидияләр тулы күләмдә физик затларга биреләчәк. Шәхси кабинеттан файдаланмаучылар сораулар туса кая мөрәҗәгать итә ала? Сораулар туган очракта безнең иң җайлысы федераль салым хезмәтенең сайтында тулы һәм аңлаешлы хәбәр урнашкан. Аның адресы nalog.gov.ru дигән сайттан кирип карарга була. Анда барлык кемнәр декларация бирергә тиеш, ничек бирү мөмкинлекләре бар һәм сорауларга җаваплар аннан тулаем алырга була. Шулай ук, әгәр дә инде истәмә сораулар туа икән, ул вакытта федераль салым хезмәтенең контакт үзәге телефоны аша сорауларга тулы җавап алырга була. Аның телефоны бик җайлы һәм уңайлы. Ул безнең түләүсез телефон. Номерлары аның 8800 222 222 2. Әлеге телефонга шалтыратып, үзегезне кызыксындырган салым өлкәсенә булган барлык сорауларга да җавап алырга була. Кирәк очракта сез сораган теләсә кайсы салым инспекция белән тоташтыру мөмкинлеге каралган, һәм инде сез аерым инспекция белән үзегезнең булган мөнәсәбәтләргә, сорауларыгызга җавап ала аласыз әлеге телефон аша. Пенсионерлар җир салымындагы яңалыклар белән дә кызыксына. Безнең пенсионерлар җир салымына килгәндә, алар 2017 елга хәтле җир салымын гомуми нигездә түләп килделәр. 2017 елдан башлап җир салымын алар 6 соты җир җирдән салым исәпләүдән азат ителеп килә башладылар. Һәм бүгенге көндә, әгәр дә физик зат исемендә бердән-бер җир икән, һәм аның күләме 6 сотыйдан артмый икән, ул вакытта пенсионер җир салымын түләми. Әгәр дә аның исемендә берничә җир кишәрлеге теркәлгән икән, ул бары тик бер генә җир салымыннан азат ителә, 6 сотый хәтле булган җирдән азат ителә, калганнарына гомуми нигездә салым түлисе була. 30 апрельдә кайсы категория гражданнар салым декларациясын тутырып тапшырып бетерергә тиеш? Булар иң беренче чиратта гомуми системада эшләүче индивидуаль эшмәкәрләр, шәхси нотариуслар, шәхси кабинет ачкан адвокатлар һәм башка төрле шәхси практика белән шөгыльләнүче физик затлар әлеге декларацияны тутырып тапшыралар. Милекләрен бу күчемле һәм күчемсез милек булырга мөмкин төрле милекләрен аренда биреп табыш алган физик затлар декларацияны тутырып тапшыралар. Һәм милек мөлкәтләрен саткан физик затлар шулай ук әлеге декларацияны тутырып тапшыралар. Чит илләрдән табыш алучылар безнең декларация тутырырга мәҗбүри. Кара һәм төсле металл ватыкларын сатучылар, ел дәвамында сатучылар, лотерея уеннарында менә отыш алучылар һәм башка кумарлы уеннарда отыш алучылар әлеге шулай ук декларация
өчен ДФЛ формасында декларацияны тутырып тапшырырга тиешләр. Декларация тутырылып тапшырыла физзатның үзе яшәгән җирдәге салым инспекциясенә. Мөнир Амирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт сезгә. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы 5-нче санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин иде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.